Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Халык түзе алмаслык иске зарлана. Күп катлы торак йортның подвалында канализация сулары барлыкка килгән. Ужасный запах. Это невозможно дышать. Первый подъезд. Ну, такое впечатление, как будто труба там лопнулась. Даже не буду называть с чем. Ел җинаятьчелеккә каршы көрәштә Россия Ичке эшләр министрлыгының тикшерү бүлекчәләре хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Төрле характерлы кешеләр төрлечә була бит инде, подозреваемыйлар да киләбез, килмибез дип башына әйләндергән булалар, шунда әлбәттә чыгуын табып була. Хатын-кыз тормыш шишмәсе. Әлбәттә, бөтен дөнья татар конгрессы региональ Аккалфак оешмасының утырышы узды. Әдәпле, әхлаклы итеп үзләрен тотулары, һәр бер җиргә килгәндә укучыларыбызның озата йөрүләре, монда бит әле 8 төрле үзебезнең Ризаттин Фахретдиновның нәсихәтләре буенча дәресләр карыйбыз. Гафиятуллин урамындагы 13-нче күп катлы торак йортның подвалында канализация сулары барлыкка килгән. Халык үз фатирларындагы түзе алмаслык иске зарлана. Анда хәзер яшәүгенә түгел, күп фатирлы йортка керү һәм чыгу да ис булу аркасында проблема тудыра. Кайбер яшәүчеләр канализациясын сизмәс өчен үз торак мәйданын вакытлыча ташлап китергә дә мәҗбүр. Әлеге хәлгә безнең төшерү төркеме ачыклык кертергә тырышты. Сколько мы еще должны нюхать вот это вот все? Вот у нас, посмотрите, уже с подвала вода текет, выходит к нам наружу. Гафиятуллин урамында урнашкан 13-нче торак йортта яшәүчеләр авыр хәлдә һәм чаң суга. Ужасный запах. Это невозможно дышать. Первый подъезд. Ну, такое впечатление, как будто труба там лопнулась. Даже не буду называть с чем. Понятно. Яшәүчеләр әйтүенчә, бу проблеманы инде 3 атна хәл итмиләр. Канализацияның сулары подвал идәнен көннән-көн ныграк тутыра. Ә ул гадәттән тыш хәлләр очрагында вакытлы яшеренү урынының берсе булып тора. Йортта яшәүчеләр билгеләп үткәнчә җаваплы органнарга күп тапкырлар мөрәҗәгать иткәннәр, әмма алардан бернинди ярдәм дә ала алмаганнар. Управляющая компания. Идарәче компания Водоканал гаепләде. Водоканал идарәче компанияга бора гаепне. Алга таба без нәрсә эшләргә белмибез. Без ардык. Биредә балалар, пенсионерлар, өлкән яшьтәге кешеләр һәм авыру кешеләр яши. Әгәр дә сез күрсәгез, бу салкында 5-нче катта безнең тәрәзә ачык. Без бу йомшак кына әйтеп әйткәндә, чиста булмаган һава белән сулаудан арыдык. Мы устали дышать этим, мягко говоря, нечистотами. Биредә яшәүчеләр башка проблемалар турында да сөйли. Квитанцияләр һәр ай саен килә һәм аларны даими түләп баралар. Әмма подъездның һәм йорт янындагы территорияның торышын идарәче компания күзәтергә җыенмый. Үлән чабылмаган һәм бөтен җирдә чүпчәр ята дип зарлана яшәүчеләр. Моннан тыш аларны зур булып үскән агачлар да канәгатьләндерми. Мәктәп белән өй арасында кечкенә генә урман барлыкка килә. Анда кичләрен караңгы, куркыныч, әмма шуңа да карамастан кечкенә балалар йөри. Шулай ук халык идарәче компания хезмәткәрләренең фатир милекчеләренә тискәре мөнәсәбәте турында сөйли. Уңайсыз сорауларны гомуми әңгәмәдә язганда, язучыларны аннан мәҗбүри чыгаралар. Хәлне аңлату өчен без Алсу идарәче компаниясенә мөрәҗәгать иттек һәм менә шундый җавап алдык. Әлеге адрес буенча Әлмәт Водоканал акционерлык җәмгыятенең канализация коелары тора иде. Шуның аркасында подвалда ис бар. 14 октябрьдә коеларны чистарттылар. Куаклар урнашкан җир Алсу идарәче компаниясе территориясенә керми. Подъездларны җыештыру идарәче компания көче белән башкарылмый. Шуңа бәйле рәвештә квитанциядә әлеге түләү дә алынмый. Ишегалды җыештыручысы көндәлек режимда эшли. Система тулган һәм барлык котельнийлар эшләтеп җибәрелгән. Җылылык җибәрү белән вәзгыять әлегә шулай. Быел Үзәк магистральдә җитди аварияләр булмаса да, әмма кайбер локаль проблемалар бар. Хәзерге вакытта шәһәр буенча ничә йорт җылысыз кала һәм бу санны киметү өчен һәркем нәрсә эшли ала. Бу хакта киләсе материалда сөйләрбез.
16 октябрь иртәсендә Гагарин урамы 9 йорт адресы буенча бер авария теркәлгән. Бу йортларда үзәкләштерелгән җылыту системасы. Шуңа күрә Гагарин урамындагы 9 һәм 11 йортларда, шулай ук Ленин урамындагы 52 һәм Муса Җәлил урамындагы 16, 18, 22 йортларда яшәүчеләр әлегә җылысыз калалар. Биредә бригадалар эш башкара. Җылылык бирүне яңарту өчен барлык кирәкле эшләрне кичкә төгәлләргә планлаштыралар. Әгәр сезнең батареяларыгыз салкын булса, эш турбадагы һава туплануында да булырга мөмкин. Ул җылылыкның нормаль хәрәкәтенә комачаулый. Мондый проблема белән еш кына күп фатирлы йортларның югары катларында яшәүчеләр очраша. Фатирларда җылылык булсын өчен андый проблеманы вакытында ачыклау һәм бетерү мөһим. Үсеш департаменты директорының гомуми мәсьәләләр буенча урынбасары Илдар Набиуллин батареядан һаваны ничек чыгарырга икәнен күрсәтте. Моның өчен вентиль ачкычы яки отвертка һәм су савыты кирәк булачак. Для этого в каждом кране есть Һәр кранда һаваны чыгара торган юнәлеш бар. Һава чыга башлагач, су төрле якка чәчрәмәсен өчен сезгә аны бераз аска борырга кирәк. Сезнең юнәлештә түбәнгә юнәлтү мөһим. Аннары отвертка ярдәмендә акрынлап борабыз. Бу вакытта пышылдау тавышы һәм һава килүе мөмкин. Алга таба тагын бераз гына ачасыз. Потихоньку выкручиваете. Вот. У кого-то зашипит, и воздух будет сначала идти. Чуть-чуть открываете, но не сильно. Һава беткәч һәм суга башлагач кире ябабыз. Берничә минуттан батарея кайнарлана башларга тиеш. Воздух может дальше пойти и опять прийти туда же, к вашей батарее. Поэтому периодически, когда батарея становится холодной, нужно стравливать воздух. До того момента, когда уже она будет всегда горячая. Әгәр батареялар озак вакыт салкын булып калса, үзегезнең идарәче компаниягә яки экранда күрсәтелгән номер буенча ачык әлмәткә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. 32 ел гражданнарның хукукларын яклауда һәм җинаятьчелеккә каршы көрәштә. 16 октябрьдә Россия Ичке эшләр министрлыгының тикшерү бүлекчәләре хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бу хезмәт бүген иң перспективалы һәм актив үсеш алучы хезмәтләрнең берсе булып тора. Аларның төп бурычы җинаятьләрне һәр яклап һәм тулы тикшерү. Шулай ук гражданнарның гадел хөкемгә тиз ирешү мөмкинлеген тәэмин итү. Бәйрәм көнендә үзенең эше турында Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча тикшерү бүлеге хезмәткәре сөйләде. Тулырак алдагы минутларда. Полициядә эшләү Оксана Яхинның балачак хыялы була. Кичкенә чагыннан ук ул погон кияргә тели һәм шул теләгенең һичшиксез чынбарлыкка ашуына вәгъдә бирә. Бәлки чактан ук исемдә калган кинолар караган өчен дә инде теләгем бар полициядә эшләргә дип инде прям янып торадыр йөрәгем, йолдызлар дип, погоннар йөртергә дип инде хыялым бар иде. Оксана Яхина полициягә 2019 елда ирекле ялланган хезмәткәр булып килә. Секретариатта эшли. Аннары дежур часть хезмәткәре була. 2021 елда тикшерү бүлеге хезмәткәре булып кичә. Җинаять эшләрен тикшерүдән тыш тәүлеклек кизүдә тора һәм хәлакәт урыннарына чыга. Һәр вакыйга артында кеше торганын бер кайчан да онытырга ярамый ди ул. Шуңа күрә аңа җинаять чылбырын оста чишүче аналитикына түгел, психолог та булырга туры килә. Үзенең авыр эшендә Оксана Яхинага һәр вакыт гаилә көнкүреш конфликтларының һәм гражданнарны законга каршы гамәлләр кыларга этәргән башка вазгыятьләрнең сәбәпләрен аңлап, төрле контингент белән аралашырга туры килә. Эшем инде уголовный делалар караштырырга, җыярга, судка сдавать итәргә, яклы кешеләрне мөнәсәбәтчә урынына утыртырга дип әйтергә. Төрле характерлы кешеләр төрлечә була бит инде, подозреваемыйлар да киләбез, килмибез дип башына әйләндергән булалар, шунда әлбәттә чыгуын табып була. Җинаять эшләрен тикшерүнең уңышлы һәм сыйфатлы булуы аларның һөнәри осталыгына, мөһим карарларны дөрес һәм тиз кабул итә алуларына бәйле ди. Оксана Яхина ярдәмнәре өчен коллегаларына рәхмәтен белдерә. Без бик татубыз, бердәнлектән бер-беребезгә ярдәм итеп торабыз, сораулар булса җавап бирәбез, бергә уйлаштырабыз, выход табабыз. Оксана Яхина һөнәри бәйрәмдә хезмәттәшләренә сәламәтлек, уңышлар һәм куелган максатларга ирешүләрен тели. Әлмәттә бөтен дөнья татар конгрессы региональ Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының 2 көнлек күчмә утырышы узды. Анда әлеге иҗтимагый оешманың район бүлекчәләре җитәкчеләре катнашты. Күчмә киңәшмәнең беренче көнендә делегатлар Риза Фәхретдин исемендәге гимназиядә булдылар. Утырышның икенче көнен алар Габдрахман авылында үткәрде. Барысы турында тулырак Алсу Әхмәтҗанов материалында.
Хатын-кыз тормыш шишмәсе дип исемләнгән 2 көнлек күчмә утырышның максаты булып Әлмәт җирлегенең татар милли мәдәни тормышында мөһим роль уйнаучы хатын-кызларның эшчәнлеген, иҗтимагый хәрәкәтен киңрәк җәелдерү тора. Беренче көн Әлмәт шәһәренең Риза Фәхретдин исемендәге гимназия эшчәнлеге белән танышудан башланып китте. Биредә делегатларны гимназия директоры Фирүзә Вәлиуллина каршы алды. Без сезне шундый озак көттек, әзерләндек. Әзерләнүнең нигезе ул ныклы тәрбия һәм сыйфатлы белем. Пленар өлештән соң кунаклар төркемнәргә бүленеп ачык дәресләргә таралды. Үзләренә дә мастер-классларда катнашырга мөмкинлек бирелде. Татар орнаменты бизәкләрен буяу, контейнерга чәчәк утырту һәм башка чаралар кунакларны канәгать калдырды. Гаҗәеп матурлыкка тап булдык. Нәрсә ул безнең өчен матурлык? Безнең өчен матурлык әдәплелек, әхлаклылык һәм егетләребезнең капка төбеннән үк чыгып каршы алулары, кызларыбызның менә ашханәдә хезмәт күрсәтүләре, залда бөтенесе ак калфакларын киеп каршы алулары, әдәпле, әхлаклы итеп үзләрен тотулары, һәрбер җиргә килгәндә укучыларыбызның озата йөрүләре, монда бит әле 8 төрле үзебезнең Ризаттин Фәхретдиновның нәсихәтләре буенча дәресләр карыйбыз. Нәкъ менә шул дәресләр дә без йөрибез һәм моны барсында укытучыларыбыз белән балаларыбыз күрсәтә. Ак калфак татар хатын-кызларының Бөтендөнья оешмасы 1999 елдан бирле эшли һәм ул татар халкының милли мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, күп гасырлык традицияләрен саклап калу өчен җаны тәне белән җаната торган хатын-кызларны берләштерә. Әлеге хатын-кызлар катнашында барган утырышның икенче көне Габдрахман авылы мәдәният йортында дәвам итте. Монда кунакларны татар халык җыр-биюләре белән каршы алдылар. Район мәдәният йортлары коллективлары театральләштерелгән күренешләр дә тәкъдим иттеләр. Әзер кайнаган. Куймамды пешеп, барысы да пешә. Әнә гармон тавышы килә. Шәмәчләр килә дә шикелле. Киләсе залда кунаклар игътибарына Әлмәт районының династияләре үз тырышлыклары белән әзерләгән күргәзмә тәкъдим иттеләр. Шулай ук татар орнаментын уку буенча мастер-класс та үткәрелде. Мы приезжаем, и я здесь вдохновляюсь и уже. Монда чараларга килеп мин илһамланып китәм. Монда мин татар халкының тарихын, культурасын тирәнтен өйрәнәм. Аннары үзебезгә кайтып бу идеяләрне мөмкин кадәр күбрәк гамәлгә ашыра башлыйм. Захват набираться, да, и уже приезжаешь к себе и начинаешь там что-то тоже создавать. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт ислам дини мәдәни үзәгендә Ризаттин Фәхретдиннең мәшһүр хатыннар китабына багышланган укучылар конференциясе узды. Мәйданчыкта Ак калфак иҗтимагый берләшмәсе вәкилләре, Татарстан һәм Россиянең башка төбәкләре делегатлары, Бөтендөнья татар конгрессы әгъзалары, мәдәни җәмәгатьчелек, шулай ук мәктәп педагоглары һәм китапханә хезмәткәрләре җыелды. Ләйсән Галиева дәвам итә. 19 гасырның икенче яртысында мөселман дөньясында башка илләрдән артта калу мәсьәләләре күтәрелә. Кризистан чыгу юллары турында актив фикер алышалар. Реформаторлар Европа институтлары практикаларын үзләштерә башлый. Шуның белән беррәттән хатын-кызлар хокуклары мәсьәләләре дә кискен килеп баса. Ризаттин Фәхретдин хатын-кызлар хокукларын мәгърифәтче позициясеннән яклап чыккан татар галимнәре арасыннан беренчеләрдән була. Мероприятие будет ознаменовано трудом Ризаттина Фәхретдина «Знаменитые женщины». Мәшһүр хатыннар китабында автор хатын-кызларның җәмгыять тормышында катнашуының мөһим аспектларын күтәрә. Төрле чорларның күренекле хатын-кызларның казанышларын яктырта. Китапта булыр микән шундый көн хатын-кызларга күрә мөгаллимә үзгәрер микән дигән юллар бар. Моның хакта китапның тәрҗемәчесе Фәһим Әхмәтҗанов үз фикерен җиткерә. Хатын-кызларыбызның белемдә дә, җитәкчелек өлешендә дә, өлкәсендә дә үзләренең тырышлыклары белән алып баралар. Һәм бүген мин теләр идем бу мәшһүр хатыннар китабы дәвамлы булсын. Һәм шуннан да аны бүген алып язырлык, бүгенге көндә яши торган безнең татар хатын-кызлары, шәхесләр үзләре бер җыентык буларак тупларга мөмкинлек бар бүген.
Шараны ачып Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сибгатуллин Коръән сүрәләрен укып, галим һәм аның гаиләсе өчен дуга кылды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Шара Татнефть компаниясенең мәдәни проект кысаларында оештырылган. Мәдәни мирас турында кайгырту компаниянең социаль җаваплылыгының аерылгысыз өлеше булып тора. Особенно отрадно, что в последние годы Бигрәк тә соңгы елларда якташыбыз Ризаэддин Фәхретдин исеме белән бәйле барлык объектларның үзгәрүе сөендерә. Бу былтыр төзекләндерелгән беренче гимназиядә. Быел булдырылган бу үзәк Мәгариф бульвары шәһәр халкы өчен чын мәгънәсендә үзенчәлекле ял итү үзәгенә әверелде. Отреставрировано в прошлом году. Вот этот прекрасный центр, который был создан в этом году. Бульвар Просвещения не так давно, он на улице Ризы Фахреддина стал настоящей изюминкой и центром притяжения для многих горожан. Конференциядә мәгърифәтче хезмәтенә салынган идеяләр буенча фикер алыштылар. Бу вакыйга хатын-кызлар хокуклары буенча актуаль мәсьәләләрне игътибарны җәлеп итә. Бу юнәлештә эшне дәвам итәргә кирәклеген ассызыклый дип билгеләп үтәләр чара кунаклары. Шунсында истик, Риза Казый мирасы мәдәни мәгърифәт проекты Бөтендөнья татар конгрессы региональ Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының программасының бер өлеше булды. Бүгенге көндә менә шушы Ак Калфак берләшмәсенең булып торуы һәм аның районнарда, регионнарда хәрәкәте хатын-кызга игътибарны арттырды. Менә шуның белән җаннар җылына. Шуның белән без яшибез бүгенге көндә, эшлибез. Ак Калфак дигәч тә зур бер кулачлап алынган хезмәт күренә. Менә шуның белән без бүген инде үзебезнең Әлмәтебездә булу белән дә бик горурланабыз һәм күрсәтер әйберләребез дә бар, Аллага шөкер. Конференция тәмамлангач, катнашучылар өчен үзәк буйлап экскурсия оештырылды. Ләйсән Галиева, Александр Исаков, Айдар Кабиров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.